Яңалыклар вакыты үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алсу Нуриева, исәнмесез? Первым что-то неладное заподозрил супруг женщины. Прежде чем перечислять деньги неизвестным, они решили проконсультироваться с сотрудниками полиции. Сак булыгыз, кыргылдарлар. Әлмәтлеләр кыргылдарлар тузагына шактан эләкмичә кала. Поздравляю сотрудников и ветеранов органов прокуратуры с профессиональным праздником. Закон сагында торучыларның мөһим дата. Беренче гыйнвардан үз көченә кергән яңа законнар һәм кагыйдәләр. Саклык кемгә дә комачауламый. Сак булулары хакына әлмәттә яшәүче 2 кеше кыргылдарлар корбаннары исемлеген тутырмый кала. Тулырак Алия Бейрамалова. Полициянең кизү бүлегенә 60 яшьлек хатын-кыздан гариза килгән. Аңа билгесез кеше шалтырата һәм үзен банк хезмәткәре дип таныштыра. Шалтыратучы хәбәр иткәнчә, кемдер аның исемендә онлайн кредит алырга теләгән. Хатын шунда ук ире белән якындагы банк бүлекчәсенә бара. Банкка бару юлында янәсе полиция хезмәткәре элемтәгә кереп, банкта урлашуга катнашып булган хезмәткәрләрне ачыклау максатына тикшерү үткәрү шәкләре хакында сөйли һәм бу хәл турында беркемгә дә сөйләмәүләрен үтенә. Шалтыратучы үтенече буенча хатын гариза бирә һәм аңа 150 мең сумлык займнар хуплый. Первым что-то неладное заподозрил супруг женщины. Беренче булып хатын-кызның ире шикләнә һәм акчаны счетка күчергәнче алар полиция бүлегенең кизү частенә китә. Шул ук көнне шәһәрнең 61 яшьлек хатын-кызы шундый ук суммадан аз гына колак какмый кала. Мөрәҗәгать итүче югарыда күрсәтелгән схема буенча кредитлар рәсмиләштерә, тик шул ук көнне билгесез затлар счетына акча күчерә алмый. Аңа шалтырата акча таләп итә башлыйлар, эшен тикшерү комитетына тапшырырга яныйлар. Хатын мошенниклар белән эш итүен аңлый, акча күчерми һәм полициягә мөрәҗәгать итә. Барлык фактлар буенча да җинаять эше кузгатылган. Әлеге хукукка каршы гамәлләр катнашы булган затлар билгеләнә. Россия Эчке эшләр министрлыгының Әлмәт районы буенча идарәсе матбугат хезмәте материаллары буенча Алия Бейрамалова, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. 12 гыйнварда Россия прокуратурасына законнарның үтәлешенә күзәтчелек итүче дәүләт учреждениесенә 300 ел тула. Прокуратура ул илнең хукук саклау системасының мөһим звеносы. Әлеге өлкәдә эшләү өчен югары белемле юрист булуың, һөнәри бурычыңны закон алдында намус белән үти белүең мәслихәт. Алар законлыкны ныгыталар, гражданнарның һәм дәүләтнең хукукларын яклау юнәлешендә олы хезмәт башкаралар. Киләчәктә дә хукук саклау, террорчылыкка юл куймау, гражданнарның мәнфәгатьләрен яклау төп бурычларының берсе булып калыр дип өметләнәләр. Поздравляю сотрудников и ветеранов органов прокуратуры с профессиональным праздником Днем работника прокуратуры Российской Федерации. Органы прокуратуры имеют большую и славную традицию. В этом году мы отмечаем 300-летие образования органов. Прокуратура вносит большой вклад в укрепление законности и правопорядка в стране и в настоящее время является одним из ведущих звеньев государственного механизма России, служит гарантом стабильности общественной жизни. Желаю всем сотрудникам и ветеранам крепкого здоровья, счастья, благополучия и дальнейшей плодотворной работы на благо Отечества. Районыбызда законнарның хукукый тәртипнең үтәлешенә үзләреннән лаеклы өлеш кертүче Әлмәт районы прокуратурасы хезмәткәрләрен һөнәри бәйрәмнәреннән репортажны яңалыклар вакытының алдагы чыгарылышында карый аласыз. Әлеге елның 1 гыйнварыннан күп кенә яңа законнар, кагыйдәләр үз көченә керде. Шуларның иң мөһимнәренә эшлекле хәбәрләр рубрикасында тукталып үтәбез. 1 гыйнвардан Россиялеләрнең кредит тарихын саклау вакыты 10 елдан 7 елга кадәр киметелде. Шул ук вакытта алардагы хаталарга турыдан-туры банкта яки микрофинанс компаниясендә дәгъва белдерү мөмкинлеге барлыкка килде. Кредит тарихлары банкларга потенциаль бурычка акчаларның әҗәтен түләргә сәләтлеме түгелме икәнлеген белү өчен кирәк. Аларда элегрәк алынган судалар һәм шулар буенча түләүләр турында мәгълүмат теркәлгән. 2022 елга кадәр аларда һәр язма 10 ел саклана иде, ә хәзер бу вакыт 7 елга кадәр киметелде. Россиялеләр шулай кредит тарихы белән бергә индивидуаль кредитка сәләтлелек рейтингында алачак. Ул аңа карата таләпләрне Россия банкы билгели торган методика нигезендә исәпләнәчәк.
2022 елдан банкка бурычлары булган кешеләр үз керемнәренең бер өлешен түләтүдән саклый алачак дип сөйләде Prime агентлыгына Россиянең атказанган юристы Иван Соловьев. Закон нигезендә 2022 елның 1 гыйнварыннан бурычлы кешенең кагылысыз минималь керемгә хокукы барлыкка киләчәк. Моның өчен гражданин аның кеременә бурычны түләттерү турында эш кузгатылган яки алып барыла транспорт приставлары бүлекчәсенә мөрәҗәгать итәргә тиеш була. Анда ул ай саен хезмәт хакын һәм башка керемнәрне яшәү минимумы күләмендә саклап калу турында гариза яза дип аңлата эксперт. Әмма бу яңалык алиментларны түләттерү сәламәтлеккә китерелгән зыянны каплау һәм җинаять нигезендә китергән зыянны каплау таләпләре булган башкарма документлар буенча бурычлы кешеләргә кагылмый дип өстәде ул. Yüklü хатыннарга пособие билгеләү кагыйдәләре үзгәрде. Иминiyet акчасын билгеләгәндә иминиятләштерүче Россия Федерациясе социаль иминият фонды эш бирүче һәм иминиятләштерелгән зат арасындагы үзара элемтә тәртибе үзгәрәчәк. 2022 елның 1 гыйнварыннан вакытлыча эшкә сәләтсезлек, yüклелек һәм бала табу буенча пособиеләр гаризадан башка гына билгеләнә, ә больничныйлар электрон форматка күчә. Бу хакта Россия Федерациясе хезмәт һәм социаль яклау министрлыгының матбугат хезмәте хәбәр итә. 2022 елның 1 гыйнварыннан Россия мәҗбүри социаль иминиятләштерү буенча пособие билгеләүнең гаризасыз алымына күчәчәк. Шуңа бәйле рәвештә иминият акчасын билгеләгәндә иминиятләштерүче, эш бирүче һәм иминиятләштерелгән зат арасындагы үзара бәйләнеш тәртибе үзгәрәчәк дип искәрттеләр министрлыкта. Комментарий нигезендә вакытлыча эшкә сәләтсезлек, шул исәптән җитештерүдәге бәхетсезлек очрагы һәм һөнәри авыруга бәйле рәвештә yüклелек һәм бала табу буенча пособие гариза тапшырмыйча гына эшкә сәләтсезлек буенча электрон документ нигезендә билгеләнәчәк. Ел башыннан пенсияның иминиятләштерелгән өлеше 5,9%-ка арта. 2022 елның 1 гыйнварыннан аның күләме 6401 сум тәшкил итәчәк. Моннан тыш хезмәткә түләүнең минималь күләме һәм яшәү минимумы күләме үсә. Мород 13890 сумга, җан башына яшәү минимумы күләме 12654 сумга җитәчәк. Шулай ук инфляциягә карап, ана капиталы күләмен арттыру да күздә тотыла. 2022 елда эшсезлек буенча пособиенең минималь күләме аена 1500 сум, максималь күләме беренче 3 айда 12792 сум һәм шуннан соңгы 3 айда 5000 сум тәшкил итәчәк. Банкта 1 миллион сумнан артыграк акча саклаучылар салым түли башлаячак. 13% салым бер яки берничә депозиттагы акчадан барысы бергә 1 миллион сумнан артып китсә, кергән процентларга салына. Шулай ук 1 гыйнвардан хәмерле барлык эчемлекләргә ГОСлар үз көченә керә. Хәмер базары белгечләре әйтүенчә, бу хәл хәмер бәясе үсүгә китерәчәк. Россиядә туристлык агентлыкларының электрон реестры эшли башлаячак. Туристлык агентлыгы эшчәнлеге алып баручы юридик затлар һәм шәхси эшмәкәрләр 2022 елның 30 июньгә кадәр бердәм турагентлык федераль реестрына үзләре турында мәгълүмат кертергә тиеш. Бу процедура бушлай. Реестрга кертелмәгән туристлык агентлыклары эшли алмаячак. Бу үзгәрешләр туристлык эшчәнлеге нигезләре турында законга кертелгән. Электрон рәвештәге реестрны Ростуризм агентлыгы алып барачак. Реестр мәгълүматларын барлык туристлар да куллана ала. Бу хакта Российская газета хәбәр итә. Тур сатып алырга җыенган сәяхәтче үз телефоныннан сайланган туристлык агентлыгының рәсми рәвештә эшләвен тикшерә ала. Электрон рәвештә компаниянең исемен, реквизитын теркәү мәгълүматларын тикшерә ала. Россия территориясендә утлы коралны үзгәртеп җыю тыелачак. 2022 елның 29 июньдә корал турындагы законга тиешле үзгәрешләр кертелә. Моңа кадәр утлы коралны үзгәртеп җыю закон нигезендә тыелмады. Норматив документларда андый термин юк. Хәзер законга шул турыда үзгәрешләр кертәчәкләр дип хәбәр итә РИА Новости агентлыгы. Коралны үзгәртү утлы коралның төп өлешенең яки аерым кисәкләрнең рәвешен алыштыру яки үзгәртү, исәптән чыгарылган коралны, пневматик коралны, сигнал коралын, газ коралын яки ату коралының өлешләрен алыштыру яки үзгәртү сертификацияләнгәндә исәпкә алына торган коралның техник характеристикаларын үзгәртү, туры килү-килмәүне раслау, маркировкалау билгеләнмәләрен юк итү яки үзгәртү, корал номерларын үзгәртү диелә документта. 2022 елда исерек шоферларны ачыклау өчен ЮХИДИ хезмәткәрләре экспресс-тестлар файдалана башларга мөмкин. Быел ЮХИДИ инспекторларының юлларда исерек шоферларны тиз арада ачыклау өчен приборлары пәйда булыр дип көтелә. Төгәл дата соңрак билгеле булачак дип хәбәр иткән ТАСС агентлыгына хокук саклау органнары вәкиле. Элегрәк Россия Ичке эшләр министрлыгы мондый тестларны кертү мәсьәләсе хәл ителүе турында хәбәр иткән иде инде. Экспресс-тестлар машина йөртүчеләр полиция хезмәткәрләре белән аралашкандагы вакытта чыгымнарны киметергә, аларның субъективлыгын булдырмаска, шулай ук конфликтлы хәлләрне булдырмый калырга ярдәм итәчәк.
Келесі оқу йылынан мәктәпләрдә Россия Республикалары дәүләт телләре фәне укытылачак. Федераль дәүләт белем бирү стандартларына Россия Республикалары дәүләт телләре фәнен кертеләр. Татарстан Республикасы теле, татар теле ата-аналар гаризасы буенча уку планының мәҗбүри өлешенә кертеләчәк. Ата-аналар Татарстан Республикасы дәүләт теле татар теле яки туган тел фәнен сайлый, диде Татарстан мәгариф һәм фән министры Илсур Хадиуллин. Татарстан Республикасы дәүләт теле татар теле фәне буенча үрнәк белем бирү программалары эшләнгән һәм федераль реестрга кертелгән. Моннан тыш 1-9 сыйныфлар өчен бу фән буенча уку методик комплекслар эшләнгән, ә 1-4 сыйныфлар өчен уку методик комплекслар федераль исемлеккә кертү өчен Россия мәгариф министрлыгына юнәлдерелгән. Узган ел Россия мәгариф министрлыгы яңа федераль дәүләт белем бирү стандартларын раслады. Алар 2022 елның 1 сентябрендә мәктәпләрдә гамәлгә куелачак. Алга таба спорт яңалыкларына 7 гыйнвардан 9-на кадәр Менделеевск шәһәрендә бокс буенча бөтен Россия турниры узды. Анда Ижевск, Бәләбәй, Казан, Яршаллы, Түбәнкама, Ютазы, Урысу, Лениногорск, Әлмәттән килгән 150-дән артык спортчы катнашты. Ярыш нәтиҗәләре буенча калабызның Дивон Юность бокс клубында шөгыльләнүче үсмерләр Әлмәткә 3 алтын, 1 көмеш, 2 бронза медаль алып кайта. 8 гыйнварда Бөгелмәдә грек-рим көрәше буенча бөтен Россия турниры узды. Ярышларда илебезнең 20 шәһәреннән 300 спортчы катнашты. Әлмәтдән Олимпия резервы спорт мәктәбенең 20 көрәшчесе тәкъдим итте. Лев Петров, Руслан Балтабаев, Кәрим Ильясов үз авырлык категорияләрендә бронза призерлар булды. Тренерлары Данил Корнилов һәм Борис Юлтимиров. Бу көннәрдә Олимпия резервы спорт мәктәбендә шөгыльләнүче йөзүчеләр Баулы районының ачык беренчелегендә катнашты. Лениногорск, Баулы, Әлмәт, Октябрьский һәм Урысудан җыелган 120 спортчы арасында 21 әлмәтле. Йөзү буенча узган әлеге ярыш нәтиҗәләре буенча безнең спортчылар 5 беренче, 4 икенче, 3 өченче урын ияләре булды. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Олия Бәйрамалова сезнең белән саубуллашабыз. Киләсе очрашуларга кадәр.